Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруын карыйсыз. Татарстанда һәм республикабыздан читтә яшәүче милләттәшләребез тормышындагы вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген безнең программада Мәскәү татарча сөйләшә. Bu şuna bir kızık hal kelip şoqtu. Men muğan çıktı bir ciddi qarabamda bir yaqtan. Çünkü nişe gitibinde şu hatlı Ehi Moskvada kadar tatarşa sözler yazdırıp tatarşa nedir fikir yürütüp tatar bilen kızıksın. Оренбург үзенең юбилейын билгеләп үтте. Шушы шәһәрдә безнең ата-бабалар яшәгән. Шушы шәһәрдән барлык татар милләтенә таныш булган исемнәр чыккан. Сәүдәгәрләр, язучылар, шагыйрьләр. Төмән өлкәсендә Тимур Насиров истәлегенә ат ярышлары узды. Бүген бәйрәм Нижнетаудада атлар чабыша. Бу борынгы шундый соревнование, дистанционный пробега дип атала. Россиядә мондый пробеглар әле күптән түгел генә башланды, 15 ел гына. Красноуфим районы Рахманкул авылындагы Яңарыш ансамбле белән таныштырырбыз. Халык, конечно, талантливый авылда. Буш вакыт булдıysa тизрәк клубка йөгерәбез репетицияга. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Күренекле татар-болгар шагыйре, урта гасырлар татар әдәбиятына нигез салучы Кулгалигә куелган һәйкәл башкалабызның үзәгендә, Казанның 1000 еллыгы паркында урнашкан. Мәскәү хәзер татарча сөйләшә. Эхи Москвы радиосында татарча сөйләшәбез тапшыруы эфирга чыга башлады. Әлеге тапшырулар татар мәдәни үзәге һәм радио хезмәткәрләре белән бергә әзерләнә. Тапшыруның төп юнәлеше татар һәм рус сүзләрен тикшереп һәм чагыштырып карау. Тапшыру 1 минут тирәсе бара һәм көн дәвамында берничә тапкыр кабатлана. Безнең Мәскәүдәге хәбәрчеләребез тапшыру авторлары белән очрашып, аларны бу эшкә ниләр илһамландыру белән кызыксынып кайттылар. Эхо Москвы и Татарский культурный центр города Москвы представляют программу. Иртә таңнан Мәскәү урамнарындагы машина тәрәзәләре аша татар сүзләре ишетелә. Күз башыннан танылган Россия радиостанцияләренең берсе татар телендәге тапшыру чыгара. Авторлар әйтүенчә 1 минутка якын дәвамлылыкта көненә 3 тапкыр кабатлана торган бу тапшыруның төп максаты шәһәр кешеләренә федерация башкаласында бик күп төрле милләт вәкилләренең яшәгәнлеген күрсәтү, татар халкын үз телләре, тарихларының байлыгы белән таныштыру. Вот в этой студии Лилиана Сафина и записывает как раз татарскую часть программы «Говорим по-татарски». Максим Курников тапшыруны нигезләүчеләрнең берсе, барда бигъади бер татар сүзе алына һәм аның килеп чыгышы барлана. Шулай ук татар теленнән рус теленә кергән сүзләр дә тикшерелә. Мы, конечно, не ставим себе каких-то там сверхзадач, но мы понимаем, что у многих людей нет ощущения, что они живут в многонациональной и в полиязычной стране. Мы хотим, чтобы это ощущение было. Эта программа помогает понять, кто живет рядом. Да, мы в том числе стараемся выполнить эту функцию, это правда. Радиостанция моңа охшаш проектларны Оренбург һәм Уфада да сынап карый. Шулай ук украин телен өйрәнү буенча да проект эшләнелгән була. Радиостанция күп кенә Россия төбәкләрендә эшли. Аудиториясе миллионлаган кеше. Әлеге проект күпләрнең күңеленә хуш килгән. Заманча форматны яшьләр дә бәяли. Минем үземнең машина булмаганга күрә, мин радионы бик еш тыңлап булмый, ләкин Аллага шөкер безнең интернет бар һәм инде мин шушы тапшыруларны шуннан тыңлыйм. Әлбәттә инде шушы тапшырулары минемчә кирәк һәм инде әлбәттә мөһим. Һәм инде бу рубрика минемчә ул безнең туган телебезне яхшырак белергә, аңларга ярдәм итә һәм без аны яратып кына тыңлыйбыз. Татарча сөйләшәбез тапшыру радиостанцияның һәм Мәскәү татар мәдәни үзәгенең уртак проекты. Радио эфир аша өйрәнеләчәк татар сүзләрен сайлау Асадуллаев йортында татар теле курсларын алып баручы Лилиана Сафинага йөкләнелгән. Мисал өчен буран, батыр, төрмә, карандаш һәм башка сүзләр. Радиостанция эфирында инде татарча сөйләшәбез дигән 13 тапшыру чыгарга өлгергән. Bu şuna bir kızık hal kelip şoqtu. Men muğan çıktı bir ciddi qarabamda bir yaqtan. Çünkü nişe gitibinde şu hatlı Ehi Moskvada kadar tatarşa sözler yazdırıp tatarşa
ниндидер фикер йөртеп татар теле белән кызыксыну бу дөньяга сыйшмаган нәрсә күбрәк карасаң шулай бит. Ләкин алар эзләгәннәр, аларга кирәк булган укытучылар, кирәк булган диктор, алып баручы татар телен камил рәвештә белеп, яңарышын бирер өчен, җиткерер өчен. Һәм алар мөрәҗәгать иткәннәр монда Садулов йортына, безгә татар милли мәдәни үзәгенә, һәм шуннан мондагы җитәкче Фарид Фарисович Фарисов минем контактларымны биреп без элемтәгә чыктык. Радио тапшыру дүшәмбедән якшәмбегә кадәр эфирга чыга. Иң мөһиме, тамашачылар битараф түгел ди алып баручылар. Әлеге проектны алга таба да дәвам итүләрен сорап бик күп хатлар килә икән. Алар бирсәм 6 сентябрь көнне безнең группалар төркемнәребез тупланды булыбыз. Шуңа күрә без моны эшләрбез, кулланырбыз. Чөнки менә әлеге Инстаграмыбызда да бу сүзләрнең һәрберсен чыгарып барабыз. Һәм күп кеше менә капкын сүзен аны җитеп алган менә әлегә кирип чыктым, җитәкче ул миңа әйтте: "Капкын, буран" ди. Димәк, кешенең башына керә, кешенең башында исендә кала ул. Аерым сүзләр аша телне өйрәнү методикасын Мәскәү татар мәдәни үзәгендә һәр елны оештырыла торган ана теле курсларында да кулланырга уйлыйлар. Мисал өчен Рөстәм Әсфәндияров татар телендә өйрәнә, тапшыруны да тыңлый. Очень приятно, что такие передачи вообще начинают появляться, что их становится больше, что такая крупная радиостанция, как «Эхо Москвы», берет на себя открытие таких интересных передач. В данном формате, наверное, ее сложно воспринимать как какую-то обучающую передачу, и что после нее люди заговорят, что какие-то там уроки будут. Скорее, она более сейчас выглядит как популяризирующая наш язык, помогает эрудиции людей, кругозор расширяет. Приятно, что даже среди людей, которые никогда не слышали, не сталкивались с татарской речью, растет интерес. Капкан. Капкан. Слово «капкан» возникло от татарского глагола «кап» – «схватить», «поймать». Бүген инде тапшыру өчен 11 сүз яздырылган, әле тагын әзерләнәсе 50 сүз бар. Аннан соң нәрсә булыр дигән сорау да урынлы. Тапшыру авторлары сәхифә дәвамлы булачак, ләкин бу тамашачыларның кызыксынуы белән бәйле ди. Программаны ишетми калганнар һәр чыгарылыш белән радиостанция сайты аша да таныша ала. Гүлия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Телне саклау безнең бөтен халыкның бурычы ул. Ләкин шул вакытта җитәкчеләрдән күп нәрсә тора. Беренчедән, шуннан да яңадан бар милли университет безнең булырга тиеш, Татар милли университеты. Аннары икенчесе дип саныйм мин шул һәр районда bir элитный татар гимназиясе булырга тиеш. Һәр районда мәҗбүри рәвештә. Һәм аны шулай куярга кирәк. Анда инглиз, төрек телләрен укытып, шулар белән балаларны, ата-ананы кызыктырып, һәм аннан соң иң камил җиһазларны булдырып, иң яхшы укытучыларны тауып, сайлап алып, конкурс белән һәм аларга әйбәтләп түләп эшләтсәң менә, ул гимназия эшли. Үз дәүләтен саклый алмаган милләткә телен саклау җиңел түгел. Татар телен гаиләдә өйрәнергә кирәк дигән нәрсә. Әлбәттә кирәк гаиләдә, ләкин гаиләдә өйрәнеп кенә ул аннары шигән тел булып калачак. Әнә бит шигәннәр гаиләдә әйбәт сөйләшәләр. Арбада утырып бар йөри, җырлап бара шигәнчә. Менә без ана шул хәлгә калабыз. Шуңа күрә телнең нигезендә бары фәннилек ятырга тиеш. Әгәр фәне бетсә, тел бетә. Урам тел булып кала. Оренбург үзенең юбилеен билгеләп үтте. 275 ел. Анда меңләгән шәһәр халкы катнашты. Өлкә үзәгендә дистәләгән тематик мәйданчыклар эшләде. Шуларның иң зурысы татарларныкы иде. Моңа зур көч куючылар арасында шәһәрнең туган тел татар мөхтәрияте, Хөсәйн Ямашев исемендәге китапханә, Татар театры. Бәйрәм чараларында безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Бүгенге урам янәдән узган гасырларга кайткан кебек. Тантаналы Оренбургда барысы да бергә кушылган. Үткәне һәм хәзергесе. Замандашларыбызны казаклар да, башкортлар да, татар театры артистлары да каршы алды. Оренбург татар шәһәре. Чөнки безнең Оренбург шәһәребездә беренче татар театры оешкан. Оренбург ул татар театрларының бишеге дип атасак та була. Урал буйларыннан мин килдем, Сакмар суларын кичтем. Шул якларда туып
уйлап үстем, шул якларның суын эчтем. Килегез, килегез, Оренбурны күрегез, килегез, килегез безгә кунакка. Килегез, килегез, Оренбурны күрегез, килегез, килегез безгә кунакка. Совет урамының гөрләп торган Киров урамына якын өлешен генә түгел, шәһәрнең чакрымнарга ераграк урнашкан мәйданнарын да шаулатты бу кичтә татарлар. Алар чын мәгънәсендә җырлы биюле татар дигән яңгырауклы исемгә лаек икәннәрен ишетелерлек итеп исбатладылар. Үзебезнең театрыбыз белән, үзебезнең китапханәбез белән, яңа вакыт газетебез белән, барысы белән бергәләшеп, туплашып, 38нчы мәктәбебез белән нашу бик зур шәһәр бәйрәмен үткәреп барабыз. Хәзерге көндә хакимият халкы яныбызга килеп үткәндә, сезнең татар мондагы оешмасы ди иң зур, иң бик матур безнең шәһәребездә дип торалар. Шуңа күрә без бик нык шатланабыз. Бик шатланабыз үзебезнең татарларыбыз белән булганыбыз өчен, туган телебез йырлап, шәһәрнең уртасында йырлап торганына. Гасырлар дәвамында шәһәр төзелешенә генә дә өлешләрен керткән татар сәүдәгәрләрен искә алганда алар бихисап. Мәсәлән, Оренбурда Хусаиновлар төзегән биналар саны гына да 26. Шушы урамнан күренеп торган тарихи Хусайния мәчете мусламаннарга әле дә хезмәт итә. Безнең ата-бабаларыбыз салган биналар, таш мәчетләр, складлар әле бүгенгесе көнне дә халык алар белән куллана. Безнең ватаклы бийек шәхесләребез, мен инде берничәсен әйтеп үтәсем килә. Менә Дәрдемән кебекләр, Әхмәт бай Хусаиновлар, алар халкы белән бик көчле элемтәдә булганнар. Оренбур татарлары шәһәрдә генә эшләрен алып бармаганнар, авыллар белән дә көчле элемтәдә булганнар. Авылларга шәһәрдә милли бәйрәмнәрдә, шушындый шәһәр бәйрәмнәрендә алар борынгыдан ук катнашканнарын без тарих чыганакларыннан беләбез. Шушы шәһәрдә безнең ата-бабалар яшәгән. Шушы шәһәрдән барлык татар милләтенә таныш булган исемнәр чыккан. Сәүдәгәрләр, язучылар, шагыйрьләр. Шушы шәһәрдә бик зур көчле уку йортлары, оешмалар эшләгән. Шуларның берсе Хөсәйн Ямашев китапханәсе. Ул 1906 елда ачылган һәм үзенең аның вазифасы китап бирү белән генә шикләнми, ул милли үзәк булып тора. Бүгенгесе көндә дә аның ишекләре ачык һәм без шул юлдан тайпылмыйча эшләп киләбез. Мин Оренбур татары баннеры җирле милләттәшләребез өчен фотога төшү урынына әйләнде. Инде борынгы Оренбур җирлегендә шул гасырларда халыкның куллану асбапларын күрсәтү өчен Файзулла белән Фәйзәнә Сәетовлар Новосергеевка районыннан ук килгәннәр. Булар барысы да аларның шәхсән музей экспонатлары. Күпчелеге көмештән эшләнгән. Оренбурны үзенең туган шәһәре дип йөзләгән халык саны. Һәрберсе үз биюләре, җырлары, музыка кораллары белән чыккан. Безнең Оренбур өлкәһендә 126 милләт, барыһын да байрам белән котлайым, кала байрамы белән, барыгызга да исәнлек, һаулык, озын гомер теләйем. Оренбурым, хәтәр замандарда башкортыңна булдың башкала, алыштырмам бүтән шәһәрләргә. Кызыктырмай мине башкалар. Оренбур кичкә кадәр җырлады, биеде. Үзенең 275 еллыгына карамастан, ул һаман да элеккечә яшь. Оренбургтан Фируза Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында милләттәшләребез тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Төмән өлкәсендә Тимур Насиров истәлегенә ат ярышлары узды. Бүген бәйрәм Нижнетаудада атлар чабыша. Бу борынгы шундый соревнование, дистанционная пробега дип атала. Россиядә мондый пробеглар әле күптән түгел генә башланды, 15 ел гына. Красноуфим районы Рахманкул авылындагы Яңарыш ансамбле белән таныштырырбыз. Халык, конечно, талантливый авылда. Буш вакыт булдıysa тизрәк клубка йөгерәбез репетицияга. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Күренекле татар-болгар шагыйре, урта гасырлар татар әдәбиятына нигез салучы Кулгалигә куелган һәйкәл Башкалабызның үзәгендә, Казанның 1000 еллыгы паркында урнашкан.
Халкыбызның тормышы атлардан айрылгысыз. Төмән өлкәсендә Тимур Насыров истәлегенә ат ярышлары узды. Ни өчен атлы спорт Сибир, Урал төбәкләрендә борынгы ханнар илендә мондый зур үсеш алган? Алдагы видео язманы карыйк. Артта 60 шақырым Минелайым 2014 елда Россиянең иң яхшы яшь аты исемен ала. Әҗайдак Зөфәр Әхтәриев Түбән Таудада ат чабышлары чемпионатының иң өлкән һәм даими катнашучысы. Түбән өлкәсе ат спорты федерациясының экс-президенты бүген инде 80нче дистәсен вакласа да халыкара стартларга әзерләнә. Менә Түбән өлкәсендә, Нижнетауда районында и башка районнарда менә бу междуклубными спортсменами соревнования бара. И тагын без әле участвовать итәбез международныйларда и безнең Россия илендә. Менә 2 ел элек без барган Кабардага, анда 2нче урын алып кайттык. Инде уйлыйбыз, хәзер кайда Россиядә 19 елны соревнования уздырсалар, шунда барырга җыенарбыз. Гарәп чабышкысы Минелайым трассаны яхшы белә. Түбән Таудада узучы ярышларда беренче тапкыр 5 ел элек Тимур Насыров белән катнаша. Эшкуар һәм ат спорты белән үзе дә бик теләп шөгыльләнүче Ринат Насыров бу ярышларны улы истәлегенә һаман да үткәрүен дәвам итә. Халыкара квалификациясе булган спортчы Төмән өлкәсе командасы белән дөнья дәрәҗәсендә чыгыш ясарга хыяллана. Ахалтикин тукымлы атларга битараф булмаган Ринат Насыров бу юлы ат тотучы буларак чыгыш ясый. Ясе үзенең беренче квалификациясын ала. Ахалтикинская чиста породалы ат бу. Дөресчә әйткәндә, бик узын дистанцияга түгел 40-80 чакрымга без уйдыбыз. Моннан да әйбәт ат юк дип. Безнең 3 атыбыз бүгенге көнгә тренироваться итә. Берсе монда, ясә менә как раз 6 яшь, аннары Кавказда, Гариф, безнең тагын бер жеребез, и тагын бер атыбыз Подмосковьеда. И 2нче елга ала берсә без 80 чакрымга үзебезнең Түмән өлкәсенең командасы белән 80 чакрымга катнашабыз. Дистанцион ат чабышлары буенча Россиянең җыелма команда әгъзасы Игорь Чуланов та үз туган төбәгендә Ринат Насыров белән бергә яраткан спорт төрен үстерүгә зур өлеш кертә. Быел стартларда беренче тапкыр кызы да катнаша. По сравнению с предыдущими годами рекордное количество участников. То есть заявлено было 31 лошадь. Самому младшему участнику наших соревнований 12 лет, самому старшему, не будем называть фамилию, но его, наверное, все знают, ему уже за 70. Мәхәббәт яшькә карамый, бу ат спорты турында. Дистанцион ат чабышларында яшь шикләнүләре булмау әлеге спорт түренә масса күләм дәрәҗәдә үсеш алу мөмкинлеген бирә. Ай-яй-яй. Так, тормоза скажут. Финиш, во! 80 километров! Об этом спорте никто даже и не знал. Ни положения, ни понимания. Сейчас уже больше 40 человек участвуют. А сколько еще вот к ним примкнуло, то есть я думаю, уже 100 можно набрать. Это, я считаю, очень большой прогресс для Тюменской области. Буларның барысы да ат спорты федерациясе һәм өлкә ат үрчетүчеләр союзы катнашында. Түбән Таудада узучы чемпионат 6 ел эчендә Урал артындагы рәсми булмаган дистанцион ат чабышлары үзәгенә әйләнде. Достаточно прийти последним, это будет классно. Если мы все вместе придем, то это будет самый лучший результат. Чабышта катнашучылар горизонттан юкка чыккач, чемпионат кунаклары сәламәт яшәү рәвешенә кушылдылар. Җирле сөт оешмасы коллективы бар кешегә дә үрнәк иде. У нас все-таки коллектив такой молодой, заслуженный, да, то есть проводятся соревнования какие-то районные, и практически всегда наша компания занимает призовые места. Ат спорты бәйрәмен фольклор коллективлары да бизәде. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Свердлов өлкәсе Красноуфим районы Рахманкул авылында шактый еллар буе ветераннарның яңарыш ансамбле эшли. Лайыклы ялга чыккан хатын-кызлар өчен бу ансамбль ял итүдә көндәлек мәшәкатьләрне онытып торуда. Авыл өчен алар визит карточкасы. Тулырак хәбәрчеләребез видео язмасында. Рахманкул авылы халкы өчен яңарыш ансамбле чын-чыннан яшәеш чыганагы. Мондагы җырчылар яшь вакытларында комсомолкалар булып, илебез өчен якты киләчәк төзегәннәр, һәм бүген дә алар күңел төшенкелегенә бирелми. Халык, конечно, талантлы авылда. Буш вакыт булды исә тизрәк кылып йөгерәбез репетицияга.
ансамбльнең баянчысы Мөслим Каюмов авыл халкы өчен зур хәзинә. Менә бу безнең ансамблебез яңарыш, аның руководителен Галия Харисовна, стержнем инде бүтән нимә основаниясында безнең тора Мөслим Мубинович баянисыбыз. У монда районда гына түгел, өлкәдә данлыклы гармонистыбыз. О кызларны образованиясы бар, кызларны өйрәтә, алар аны тыңлыйлар, концертларыбыз бик шәп була. Менә бүтән авылда үткәргән җыелышларны, бәйрәмнәрне без нашу клуб яңарыш белән, декабрь бергә администрация бүтәнебез дә инде. Алар безгә бик матур төс биреп торалар. Мөслим Каюмов 7 яшеннән сәхнәдә. 50 ел буе үзенең беренче гармуныннан аерыла алмый ул. Бездә инде в основном моны хромка дип әйтәбез. Ана шул хромка бүтән авыл яңгырап тора, элек күп унийлар, күп перлилар, күп бийләр. Шуңа күрә как-то особо күзгә чагылмый торган. Хәзер униар кешеләр кәмиде, бетте дигәнгә була. Шуңа авыррак преимущество юк. Яшьләр компьютерга салына. Моның бик ябышсыз килми. Шул бер кыйын ягы бар. Яшьләр бик тә өйрәнәсе килми. Иске урамки, шундай йырлар белән халык күчәләрендә йырлаган җиргә Өфе буена анда кайда ничек преимущество то, что легкий. Яңарыш ансамбленең репертуары да башкаларныкыннан аерыла. Халкыбыз җырлары белән бергә алар җирле авторларның да әсәрләрен башкаралар. Алтын куллы осталар ярдәме белән авыл артистларының концерт костюмнары да тамашачыларның игътибарын җәлеп итә. Бу костюмнарны кигәч, халкыбыз һәм авыллары өчен аларда горурлык хисе тагын да арта. Быел гына да алар район һәм өлкә конкурсларында катнашып, берничә җиңү яуладылар. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Казаныбызның истәлекле урыннары, тарихи биналары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сезнең игътибарыгызга тарихи ватан сәхифәсе. Күренекле татар булгар шагыйре, урта гасырлар татар әдәбиятына нигез салучы Кулгалигә куелган һәйкәл башкалабызның үзәгендә, Казанның 1000 еллыгы паркында урнашкан. Һәйкәл 2005 елның 26 августында ачыла. Һәйкәлнең авторлары скульпторлар Андрей Балашов һәм Осия Миңнуллина, архитекторы Розалия Нургалиева. 4 метр бийеклектәге монумент бронзадан эшләнелгән, биек булмаган мәрмәр нигезгә бастырылган. Кулгали образы аның хакындагы тасвирламалардан чыгып тудырыла, чөнки безнең көннәргә аның бернинди дә рәсеме калмаган. Урта гасыр шагыйре Аллаһы Тәгаләгә, кешеләр арасындагы мәхәббәткә мәдхия укый. Аның поэмалары кулдан кулга күчерелгән, буыннан буынга тапшырылган. Иң мәшһүр әсәре Кыйсаи Юсуф поэмасы. Бүгенге менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләр. Иртәгә без сезне Илдар Кыямов белән Чуашстан Республикасы Диния нәзарәте рәисе Мансур хәзрәт Хайбулов белән булган әңгәмәне карарга чакырабыз. Сау булыгыз.